بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram Müslüman kardeşler. Соңгы вакытта дәүләт тарафыннан да, кешеләр арасында да бер җәмгыять чире белән авыру белән көрәшү барлыкка килде. Ул инде күптән барадыр сеңне әйткәндә, ләкин без аның күпмедер нәтиҗәләрен күрәбез. Шул ук вакытта бик үк нәтиҗәле булмавын да күрергә мөмкинбез. Ул да булса ришвәтчелек белән көрәш. Ришвәт, инде русча әйткәндә, взятка шулай бит, мздоимство. Моны инде ничек кенә әйтсәң дә, ничек кенә аңлатсаң да, һәрбер кешедә белә, таныш бу очрак белән ришвәт дигән әйбер белән. Әгәр дә игътибар итсәк, мөхтәрәм кардәшләр, ул бик гаҗәп. Адәм баласы ришвәт белән туа, ришвәт белән үлә. Менә безнең илебездә шуны күрергә мөмкин. Ничек моны аңлатырга? Хатының яхшы роддомда бала тапсын өчен ришвәт бирәсең. Шуңа күрә синең балаң ришвәт белән туа. Һәм инде үлгәннән соң да яхшы, матур, капкага якын урында күмәләр өчен ришвәт бирәсең. Шулай итеп ришвәт белән кеше озатыла, үлеп тә китә. Шулай итеп адәм баласының тормышында туганнан алып үлгәнгә кадәр ришвәт дигән төшенчә аны озатып бара. Инде нишләргә соң? Ришвәткә динебезнең мөнәсәбәте нинди? Әлбәттә, ришвәткә карата динебезнең мөнәсәбәте бик кырыс. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: ришвәт биргән кешегә дә, ришвәтне алган кешегә дә Аллаһның ләгънәте төшә ди. Димәк, Аллаһның ләгънәте төшә дигән әйбер, Аллаһның рәхмәте булмый, бу кеше җәннәткә керми дигән сүз. Әйтик, мәсәлән, аракы эчкән өчен, аракыны эчергән өчен, ясаган өчен, күтәреп йөргән өчен һәм башкасы андый кешегә дә ләгънәт төшә. Димәк, ришвәт ул без карап торганда безнең проблемаларыбызны хәл итүче әйбер, шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә тарафыннан безне ләгънәткә төшерә торган булырга мөмкин икән. Әлбәттә, ришвәттән бер генә көндә котылып булмый. Һәм инде мөхтәрәм кардәшләр әйткәнебезчә, ришвәтне биргән һәрберебез дә шулай бит булырга мөмкинбез. Ләкин шул ук вакытта аны минималь рәвештә бетерергә тырышырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә хәрам юл белән бер рәттән хәләл юлны да бирә. Аллаһ Тәгалә бер вакытта да кешене гынахлы гына ситуациягә калдырмый. Параллель рәвештә бу ситуацияның хәләл рәвештә чишелешен дә ул күрсәтә. Бары тик эзли белергә генә кирәк. Кемдер әйтә, инде менә мин шундый хәлгә килеп җиттем ди. Аллаһ Тәгалә шушы хәрам юлдан башка юл белән миңа булышмас ди. Һәм кеше ришвәт бирергә мәҗбүр була. Ләкин бу алай түгел. Аллаһ Тәгаләнең хәләл юллары да бар. Сиңа киләсе әйбер ул хәләл юл белән дә килә, хәрам юл белән дә килә. Синнән генә тора бу. Инде мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, без әйткән идек, һәрбер очракта да Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк дип. Кая гына йөрсәң дә, нинди генә очракта булсаң да. Һәм чыннан да Аллаһ Тәгаләдән курку һәм менә шушы хәләл юлларны эзләү ул үз чиратында безнең динебезнең ныклылыгын күрсәтә. Инде миңа шалтыраталар телефоннан. Бер дустым. Ул әйтә, без дә юлда барабыз ди. Ялгыш кына бер машинаны узганда каршы якка чыктык ди. Встречкага инде була безнеңчә шулай бит. Һәм безне милиция туктатты. Бу инде праваңны алу дигән сүз. Инде хәзер праваны аларга вакыт килеп җитте ди. Шушы егет миңа шалтырата. Ришвәт бирсәм ярыймы ди. Миңа хәзер алдымда шундый бер катлаулы мәсьәлә. Әгәр дә ришвәт бирергә ярый дисәм, бер караганда мин ришвәтне рөхсәт итәм. Ләкин бу кешенең кулында кала таныклыгы. Һәм ул киләчәктә шушы машинада йөри ала, шушы машина белән эшли ала. Әгәр дә мин әйтәм икән,
ришвәт бирергә ярамый дип, димәк, таныклыксыз кала бу егет. Һәм инде эшләргә аның мөмкинчелеге булмый, чөнки ул эш машинасында. Эшләргә. Мин әйтәм, нәрсә генә булса да инде Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәл кыл да, Аллаһы Тәгалә кушканча эшләргә тырыш. Синең кулыңда, мәйтәм, син үзең сайламыны дип мин аңа әйттем. Бераздан ул миңа шалтырата. Хәзрәт, ышанмыйсың ди, шундый хәл булды ди. Шушы егет, правасын инде алдырырга тиешле егет, утырганда акча алган, хәзер ришвәт бирергә микән, юк микән? Бирергә микән, юк микән дип күп кенә уйланып утыргач, акчасын ыргытканда, ни булса шул булыр дип, милиционер янына киткән. Шушы правасын тотып. Милиционер аңлаткан хәлне шулай дигән. Инде милиционер моңа тыңлап торганда, ярар, әйдә, теге син күрәм начар малай түгел. Бу беренче чиракка мин сиңа штраф кына язам монда, нәрсә өчендер инде. Праваңны алмыйм дигән. Бу кереп утыра да шакката. Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәл кылу сәбәпле, ягъни гынахтан курку сәбәпле, правасы да үзе белән калды. Ришвәт тә бирергә туры килмәде. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләдән курыккан очракта Аллаһы Тәгалә безнең юлларыбызны ача. Ләкин бит әле шундый нәрсә бар. Ришвәт белән килгән әйбернең бәрәкәте булмаска мөмкин. Әйтик, ришвәт белән килгән фатирлар. Менә булды шундый хәлләр, социаль ипотека алган вакытта кешеләр ришвәт биреп, бер ара булды ул. Үзләренең чиратларын тизләттеләр, яки яхшырак урында зуррак фатирлар алып калдылар. Кемнеңдер инде фатиры була торып та, тагын бер фатирга ия булды. Кемнең фатиры юк, алар фатирсыз калдылар. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, байлык килә ул ришвәт белән. Мәсьәләләр хәл ителә ул. Ләкин бул әйберләрнең бәрәкәте булмаска мөмкин бит. Ришвәтне, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә бер генә чиракта битерсәк, бер генә урында, ул битереп булмый аны. Чөнки безнең җәмгыятебездә дә бит, мәсәлән, бәрәкәтсез вакыт дибез. Ни сәбәпле? Бәлки шушы ришвәт аркасындадыр да. Әйтик, мәсәлән, балалар бакчасында тәрбияче ришвәт бирә милиционерга. Милиционер ришвәт бирә табибка. Табиб ришвәт бирә ниндидер түрәгә. Түрә ришвәт бирә икенче бер үзенең түрәсенә. Мәсьәләләрне хәл итер өчен. Урысча әйтсәк, порочный круг. Һәр берсе дә бер-берсенә ришвәт бирә. Һәр берсе дә. Инде бу кызык та, ләкин кайбер очракта мәчеткә килеп, шундый кешеләр дә әйтәләр, хәзрәт, менә шушындый әйберне эшләп булмас микән дип, инде садакасын да күбрәк бирербез дип. Ягъни садаканы биреп, дин рөхсәт итмәгән ниндидер бер гыйбадәтне, мәсәлән, үтәтергә, я булмаса ниндидер эшне дә эшләтергә мөмкиннәр хәтта. Ләкин моны эшләп булмый. Үз вакытында шундый хәл булды Европада. Акча биреп, җәннәтне сатып алу булды. Я булмаса тәмухны сатып алу булды. Хәтта шундый чирак булды Европада, бер кеше тәмухны тулысынча сатып алган, бик бай кеше, һәм булай дигән. Теләсәгез, нишләгез, гынах кылыгыз, мин тәмухны сатып алдым һәм бикләп куйдым дигән. Анда бер кемне кертмим дигән. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шундый абсурд очракларга кадәр барып җитә ришвәт бирү дигән әйбер. Әлбәттә, монда бик зур хикмәт кирәк, хәзер ришвәттән баш тарту өчен яки булдырмау өчен. Әйткәнебезчә, монда башны эшләтү дә кирәк. Монда инде очракларны да дөрес итеп карарга кирәк. Ләкин шулай да Аллаһы Тәгалә кушканның, шулай бит, яки тыйганны без уза алмыйбыз берничек тә. Моны кызганычка каршы без инде алыштырсак та, ничектер ниндидер сүзләр белән рәхмәт әйтү усулы дип әйтсәк тә, ул ришвәт булып кала белергә кирәк. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, мәсәлән, нәрсә соң ул ришвәт дигәндә бик гаҗәпләндерә. Кеше, мәсәлән, бушка эшли алган эшне, яки бушка эшләргә тиешле эшне акчага эшли. Менә шунысы аның кайчагында ачуны китерә башлый. Ул бит аны булай да эшләргә тиеш, шулай. Я булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, гаҗәпләндерә безне кайчагында кеше, мәсәлән, эшли алмаган эшне акча биргәч эшләп куя. Димәк, монда тотып тора аны менә шушы акчага, дөньяга бәйлелек. Менә бу, әлбәттә, адәм баласының ачуын чыгарырга мөмкин җәмгыятьтә. Һәм шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләнең әмере белән, кушуы белән, әгәр дә яшәргә тырышсак, һәрберебездә, безнең тормышыбызда күпкә бәрәкәтлерәк,
тынычрак һәм мөнәсәбәтләребез дә күпкә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә кушканча тигез булыр иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.